Урман иле ял сәламәтләндерү лагерында быел да традицион рәвештә эш ял сменасы оештырылачак. Бүгенге көндә хезмәткәрләр штаты тупланган, лагерь ачылуына әзерлек бара. Безнең инде Урман иле лагере 1 июльдән 19 августка хәтлек эшләячәк. 3 смена була. Беренче смена безнең 50%ка кимерәк була бала саны. Чөнки инде ковид чире бар. Шул бөтен персоналлар җыелды. Бала саны тулды. Балаларның инде җәйге яллары яхшы гына үтер дип өметләнеп калабыз. Лагерь территориясе чистартылган һәм төзекләндерелгән. Корпусларда тәртип урнаштыруда тулы куәтенә оештырылган. Ачылуга кадәр тикшерү органнарыннан тиешле рөхсәт алу зарур. Монда инде үзебезнең центровый школьный работа кызлары ярдәмгә килделәр инде. Вардатыйлар шул белән берлектә бияу эшләрен һәм инде чистарту эшләрен алып барабыз. Пожарный инде килеп безнең карап китте. Пожарный буенча претензияларны, кимчелекләрне бетердек. Хәзер алар инде безгә заключение бирәбез диделәр. Менә инде алдан тагын әзерләнәбез, санэпидстанция килеп, алар да рөхсәт бирер дип уйлыйм инде мин. Территориядәге ял зоналары, беседка, утыргычларны буяу башкарыла. Урман илен ачуга әзерлекне тиз арада төгәлләү бурычы куелган. Әле генә без буяу эше белән шөгыльләндем менә мин үзем. Кроватлар ташладык инде, әзерләдек барысында. Эш байтак, времени ждет, эшәргә кирәк. Быел коронавируска бәйле буларак сменалар эшчәнлеге үзгә оештырылачак. Бу очракта санитар-гигиеник таләпләрне катгый үтәү күздә тотыла. Менә башланганчы лагерь башланганчы бөтен әйберне тәртипләп, һәрберсен үз урынына урнаштырып, белеп эшләргә кирәк. Барысында шул әзерләп лагерьне ачарга әзерлим. Менә быел бик сложныйрак ел инде, коронавирус ни булгач. Шуңа шундый ниләргә антисептиклар, ниләр буенча бөтенсендә карап, тикшереп лагерьне ачу өстендә эшлибез. Урман иле лагерында хезмәт куйган барлык хезмәткәрләрнең дә эшләрен теләп, булсын диеп, тырышып башкаруын күрдек. Районыбыз балалары җәйге ялларын файдалы итеп үткәрерләр, сәламәтлекләрен ныгытып, яңа уку елына ял итеп килерләр дип ышанабыз. Светлана Фазылова, Динар Нуритдинов, Мөслим телевидениесе.